Vatanperver, vatanına hizmet etüşü kişi, vatan ol, en birinci şiratта халық deyadırgan idi Rus yazıcısı publitsist Nikolay Chernyshevsky. Vatanını yaratırga bir qaydada üretmiler, hem onu işlev mümkün de tügül, yaratı bitul ruhi yakınlıkını tüyü. Topşırubızda biz şu haqda sileşirimiz, bu bilim dünyası. Bugünkü programmada. Yeş armiya en güçlüsü, Tatarstan'ın yun armiyalar jiyini neyşik uzdı? Legendar desantçı Qozon gazetlari Tatarstan veteranın nindi beyram bilan qutlagan. Robotlar Olimpiadası hem sözlük boyunca rep. İnternet bilim dünyasının nindi yangilıklari bilan suyundirdi. Qozon Tank Училищесында yun armiya vakillerinin 5-ci tübek jiyini uzdı. Şarada Tatarstan'ın türlü rayonlarından kelgen 350 kişi qatnaştı. Jiyin 2 gün devam etti. Bu vaqt içinde yaş armiyachilar Tank Училище kursantlarının turmuşu bilan tanıştı, derslerinde qatnaştı, harbiy xizmat veteranları bilan aralaştı. Rossiyaning harbiy tarixini biluvchilar intellektual kurash olimpiadada kuch sinashdi. Prizyor ham jenguvchilarga bo'laklar topshirildi. Eng yaxshi yun armiya vakillarida belgilab o'tdilar. Jiyin programmasida tog'in nindi choralar bo'lganin Gulina Shaymulina ko'rib qaytdi. Qozon Tank Училищесі 2 күнгә harbiy xizmat bilan qiziqsinuvchi яшүсмерләрнең иҗади мәйданына әверелде. Биредә Юн армия бөтен Россия harbiy patriotik иҗтимагый хәрәкәтенең 5-нче слеты үтте. Республиканың төрле районнарыннан килгән балалар училище мөхитендә яшәп, үзләрен чын курсант, солдат буларак тоя алды. Потому что офицерская служба это... Килешектә без барыгызны да биредә көтеп калабыз. Чөнки хәрби белем белән сез зур тормышта югалып калмаячаксыз. Моннан кала армиядә контракт буенча хезмәткә дә көтәбез. Ватан алдындагы бурычыбызны үтәү, хәрби көчләр рәтенә керү өчен зур әзерлек кирәк. Бу очракта сезгә юн армия хәрәкәтендә алган белемнәр ярдәмгә килер. Быелгы җыенда республиканың төрле районнарыннан 300-гә якын яшь армияче катнашты. Аларның барысы да үз отрядларының алдынгылары. Мен 8-нче класстан берле шушы юн армияда катнашам. Төрле конкурсларга йөрим, Зарницага, слетларга киләм. Бу слетка мен шундый максат белән килдем, армияны күбрәк үзләштерергә, дисциплинаны күбрәк нитергә, өйрәнергә. Строевая подготовка монда әзрәк аңлашылды миңа күбрәк. Юн армияга безнең менә кызлар да йөри һәм мин автоматны 40-50 секунд эчендә сүтеп җыярга өйрәндем. Һәм безне моны физкультура укытучыбыз Рафиль Фаритович өйрәтте. Юнармейское движение – это очень мощный ресурс формирования гражданства. Яшь армиячеләр хәрәкәте зур көчле ресурс. Ул яшүсмерләрдә ватанпәрвәрлек, гражданлык хисен тудыруда, интеллектуаль иҗади сәләтләрне ачуда булыша, үзең якыннарың өчен җаваплылык алырга өйрәтә. Кайберәүләр өчен бу хәрәкәт киләчәктә һөнәр сайларга да ярдәм итәчәк. Профессиональное самоопределение. 2 көн эчендә яшь армиячеләр Танк Училищесі курсантларының тормышы белән таныша, төрле лекцияләр тыңлый, хәрби әзерлек дәресләрендә катнаша. Ә иң мөһиме Россиянең хәрби тарихы буенча белемнәрен Олимпиадада катнашып сынап карый ала. Югары нәтиҗәләр күрсәткәннәргә махсус медальләр дә тапшырганнар. Әле кичә генә миңа медальне тапшырдылар. Ул медальне мин үземнең тырышлыгы белән күп ярышларда катнашкан өчен бик тырышкан җирләрдә, шуңа күрә бу медальне дә тапшырдылар миңа кичә. Бүгенге көндә республикада юн армия хәрәкәтенең 49 штабы эшләп килә. Аларда 1112 отряд, 22141 яшь армияче исәпләнелә. Бу хакта юн армия эшчәнлеге турындагы хисапта әйтелде. Җыенда узган уку елына нәтиҗәләр ясаганнан соң алга таба бурычлар куелды. Слет программасында мәдәни чаралар да каралган иде. Укучылар ату коралларының күргәзмәсе белән танышты, Михаил Калашниковка багышланган документаль фильм бәйрәм концерты карады. Бу слет ул яңа танышулар, яңа дуслар, күп әйбер беләсез. Менә кичә фильмнар күрсәтеп киттеләр. Тарих турында да күп әйберләр белдек. Слет бик кызыклы һәм бик файдалы әйбер. Җыенның соңгы көнендә штаб, отряд җитәкчеләре, яшь армиячеләр бүләкләнде. Награждается Шамиль Камилович Ханнанов, военный комиссар Приволжского и Вахитовского районов города Казани.
Легенда белән очрашу. Казан кадетлары Россияның танылган десантчысы Бөек Ватан сугышы ветераны Павел Клетневны туган көне белән котлады. Сугыш елларында Павел Клетнев блокадалы Ленинград өчен көрәшә, күп кенә десант операцияләрендә катнаша. Әмма аны иң өлкән десантчы буларак та беләләр. Ул һава каһарманы. Ул үсеп килүче буын эшендә чын үрнәк. Кадетлар ветеран янына кунакка бик теләп киләләр. Ул бит аларга тормыш хатирәләрен генә сөйләп калмыйча, гвардиячеләр фәлсәфәсен дә аңлата. Малайлар өчен Павел Кузьмич яхшы һәм якын дус. Моңа иҗат төркеме бездә инанды. Казанның Борис Кузнецов исемендәге кадет мәктәп-интернаты укучылары. Бүгенге көннәрен алар аеруча иртә башлый. Парад костюмнарын элеп, юлга чыга. Аларның беренчеләрдән булып ВДВ бабайларын туган көне белән котлыйсылары килә. ВДВ бабай дигәннәре Бөек Ватан сугышы ветераны Павел Клетнев. Аңа бүген 95 яшь. Воспитанники Казанской кадетской школы-интерната имени Героя Советского Союза Бориса Кирилловича Кузнецова прибыли к вам поздравить вас с вашим совершеннолетием. 95 лет вы стали уже взрослым мужчиной. Балигъ булуыгыз белән дип шаярып котласалар да, ветеранга 70 яшьтән артык биреп булмый. Бу аның тышкы кыяфәтендә дә, шөгыльләрендә дә чагыла. Мисал өчен республика десантчыларының ветераннар берләшмәсе комитетын җитәкли. 4 ел рәттән җиңү көне алдыннан парашюттан сикерә. Кайвакыт 4000 метр биеклекне дә ала ул. Дедушка, рассказывайте, как прошло? Мондый вакытта парашютчының тизлеге сәгатенә 200 километрга җитә. 70 секунд тирәсе ирекле очыш халәтен кичерәсең икән. Любуешься, матушка, землей. Парашютны ачып җибәргәч, җирнең матурлыгын белән хозурланасың. Кайдадыр еракта поезд уза, читтәрәк кечкенә генә кешеләр йөри. Әйрәк дип-дип тибә. Аннары җиргә төшәсең дә, канәгатьлек хисе белән өйгә кайтасың. Павел Клетнев фронтка 1942 елда китә. Ленинград блокадасында Ладога күле янында сугыша. 1943 елда десант гаскәрләренә җибәрелә. Венгрия, Австрия, Чехословакияны азат итүдә катнаша. Шул вакытта тәүге мәртәбә парашюттан сикерә ул. Бу хакта ветеран укучыларга чәчми түкми сөйли. Иң кызык җиренә җиткәндә аны телефон шалтыратуы өзә. Нишләтәсең, бүген котлаулар кабул итү көне бит. Служу Советскому Союзу, Татьяна Николаевна. Спасибо. Принимаю к сердечку. Республиканың иң өлкән десантчысының тормыш хәлләрен тыңлаучылар арасында ветеранның анык да бар. 14 яшьлек Данилның горурлыгы эшенә сыймый. Кече яшьтән бабайсын үрнәк итеп күрә. Парашюттан да тәүге мәртәбә аның белән бергә сикерергә хыяллана. Говорят многие, что я похож сильно на дедушку. Күпләр мине бабама охшаган дип әйтә. Чыннан да, безнең борыннар, иреннәр бер төрле кебек. Бигрәк тә холкыбыз шаш. Без икебез дә юмарт, шат күңелле. Нас подготовили, рассказали укладку парашюта, сам устройство парашюта. Павел Клетневның кадет мәктәбе белән дуслыгы моннан 7 ел элек башлана. Бу вакытта уку йортында яшь десантчылар клубы оеша. Ветеран тәүге тапкыр парашюттан сикерүчеләрне үз үрнәге белән рухландыра бара. Аларга ышаныч, көч исти. Шуларда тормыш хикмәтләренә дә төшендерә. Главная его черта – это его психологическое равновесие. Аның интеп сыйфаты һәрчак психологик тынычлык хәләтен саклап калу. Ленинград блокадасындагы вакыйгаларны гына алыйк. Бомбежка вакытында саклап кала алмаслык блиндаж шартына яшеренәләр. Башка солдатлар төшенкелеккә бирелгәндә, ул тыныч кына ятып йоклый. Чөнки берни үзгәртеп булмый. Бар да чырактан тора. Туган көн җирдән башка үтми. Шуңа да уртак фикер белән үзләренеке десантчылар гимны сайланыла. Озын гомернең сырын Павел Клетнев кеше булып калудан күрә. Кешелеклелек сыйфатлары булганда куанычлы тормыш алып барып була ди ул. Үзенең бәхетен 5 ыныгы, 9 ынык чыгында һәм әлбәттә оча алу мөмкинлегендә күрә. Сүзлек буенча рэп һәм Казан инглизчә супер гуд. Интернет дөньясының узып барышы атнадагы яңалыклары турында Нияз Рахман.
Сәлем дуслар, әле ярый интернет бар. Илнең дөньяның төрле почмагында булган яңалыкларны санаулы секундлар эчендә ничек белер идек? Мәктәп темасына кагылышлы булганнары кызыклы тәнәфес рубрикасында. Әстерхан мәктәпләренең берсендә укучылар гади пластик шишәне файдалану ысулын уйлап тапкан. Әлеге аппарат ярдәмендә алар 3D принтер өчен буяуны хәзер үзләре ясый икән. Роботлар ясау өчен бу менә дигән чимал диләр. Кибеттә ул 500 сум тора. Ә болай аяк астында уйнап яткан шешәләрдән куллануны тапканнар. Юктан бар ясыйлар. Афәрин. Извини, что я тебя отрываю. Вот. Что вот? Не нагревается. Зәй китапханәләрендә әле мондай җайланмалар юк, ләкин алар башка нәрсә белән шаккаттыра. Мәктәп укучылары өчен сүзлек минем дустым һәм ярдәмчем дигән акция үткәргәннәр. Балалар укыган җөмләләрне тутырыклы гыйбарә кулланып бер сүз белән алыштырганнар. Кайберләренә синонимнар табалар. Бу тизәткечләр һәм рифмага туры килгән рэп бәйгесенә әверелә. Менә бит, хәтта китапханәләрдә дә кызык табарга була икән. Да если бы Пушкин жил в наше время, он бы так уже не писал. Да что ты говоришь? Интересно, как бы он сейчас написал? Сижу за айпадом сети мировой. Җырлау түгел, елау. Новосибирск шәһәре мәктәпләренең берсендә 2нче сыйныфта укучы кыз көзге балга ләгә алмый. Аның әтиәнисе тәмле су һәм тәмтумнар өчен акча бирмәгән. Кызны исә өстәл янына кертмиләр. Бу хәлне ишетеп алган танылган җырчы Егор Крид баланы яклап чыга. Хәзер ул кызга махсус бүләк әзерле икән. Болай булгач, сыйныфташларының борынына чиертәчәк кыз. Она папина дочка, точно, в моем сердце прочно. Она папина дочка, и я люблю ее, точка. Ә менә Кытайдагы хәлгә Егор Кридның да тырышлыгы җитмәс. Анда 36 яшьлек ханымның улына үй эшләре белән булышканда йөрәге тота. Эш шунда ки, әни кеше математика буенча биремне күп тапкырлар аңлата, ләкин малайга барып җитми. Тамам хәлдән тайган ханым йөрәген тотып егыла. Әле ярый ире вакытында аны хастаханәгә алып бара. Хәер, ерак барасы да юк. Бездә дә укытучыларның теңкәсенә тиярдәй үзебезнең кире беткән укучылар да җитәрлек бит. Так чем? Что, чем? Чем ты болеешь, я спрашиваю? Инглиз телен кая яхшы беләләр. Дөнья күләм рейтингта 100 ил арасында Россия 48нче урында икән. Махсус сорашу нәтиҗәсе шундый. Инглиз телен Санкт-Петербург, Мәскәү, Екатеринбург, Владивосток һәм Казан шәһәрләрендә яхшы беләләр. Дөнья күләм спорт ярышларын кабул итү Татарстан башкаласында яшәүчеләр өчен юкка гына узмаган күрәсең. Туристлар белән бергәләп телне дә өйрәнгәннәр. Ванечкин, do you speak English? Әмнә роботлар ясау буенча Россия укучылары дөнья күләм лидерлар рәтендә. Венгриядә узган Олимпиада безнекеләргә уңыш алып килә. Робототехника буенча Россия гомум команда буенча җиңүгә ирешә. Безнекеләр 2 алтын, 2 көмеш һәм 1 бронза медаль яулый. Димәк, үзебезнең заманча электроникалар барлыкка килер әле. А почему рейс? Редчайшая электронная совершенная собака и так далее. Уку җиңелләрдән түгел шул, түземлек сорый. Ә сезнең кызыклы яңалыклар безнең сәхифәдә пәйда булсын өчен күп кирәкми. Карагыз, языгыз, уртаклашыгыз. Бу атнага менә шулар. Очрашуга кадәр. Фән, мәгариф, мәктәп, иң кызыклы яңалыклар белем дөньясында. Үзебез күргәнне генә сөйләп калмыйбыз, сездән дә язмалар көтәбез. Иң кызыклылары телевизион репортажга әйләнергә мөмкин. Безнең социаль челтәрләрдәге аккаунтларыбызга керегез, языгыз һәм комментарийлар калдырыгыз. Иң мөһиме, ватаныңны ярат, чөнки бу мәхәббәт сиңа көч бирәчәк һәм барлык эшләрне дә син авырлыкларсыз башкарырсың. Тапшырыбызны язучы Михаил Салтыков-Щедрин сүзләре белән тамамлыйбыз. Гыйбарәгә өстәп әйтерлек сүзләр артык кебек. Киләсе очрашуларга кадәр.